Менә 15 журнал чыгарабыз. 15. Бу бинада, әйе. İki, iki tane var. Әйе. Neredeyse bakan, bakanlık fonksiyonlarını yapıyor. Devletten para geliyor falan. Var, Tatmedya bu öyle dergilerin, gazetelerin kontrol ediyor. Әйе, дәүләтнеке. Икесе. Бу дәүләт оешмасы. Bu ikinci Tatmedya'da çok kalabalık. Dergiler, gazeteler çıkıyor. 2000 falan 1500. personel, 1500 personel var. Güzel. İşte bu içlerdeki gazetelerde bu Tatmedya şeklinde geliyor. Без Төркияне бик яратабыз. Беренче консул Исмаил Хаким Муса бар иде. Татарстанда, ул хәзер Бельгиядә. Төркиянең вәкале. Ул монда 2 ел эшләде, Казанда. Безне шул вакытта Анкарага, Стамбулга чакырды. Һәм бер төркем баш мөхәррирләр бөтен телерадио компанияләрендә булып кайттык без ул вакытта. Ул беренче тапкыр 2005 елда иде. Аннары Якуб Өмәроглу белән таныштык. Ул мине 2014 елда Иске шәһәргә чакырды. Анда алар бик зур китап күргәзмәсен оештырдылар. Без шунда бардык, нәшриятлар белән. Аннары безне Эрдоган белән күрештерде. Эрдоган ул вакытта әле баш бакан булгандыр. Башбакан. Әйе, премьер-министр. Әйе, ул шул вакытта сайлауларга әзерләнеп тора иде. Әйе, без шунда сезнең президентыгыз Реджеп Эрдоган бөтен кешегә зур очрашудан соң бүләк тапшырды. Хатын-кызларга яулык бирде, ир-атларга галстук. Шуннан соң мин инде яшь кеше буларак көтеп тордым, бөтен кешене үткәреп тордым. Бу мине күрде. Сорый, ә сез кайдан, ни өчен менә сез бөтен кешене үткәрәсез? Анда Азербайҗаннан бер тәрҗемәче инде, без аның бик әйбәт дуслашырга өлгердек очрашуга хәтле. Мин шуңа күрә ул тәрҗемәче килде дә, рәхәтләнеп сезнең президентыгыз белән сөйләштем. Әйтәм, мин шулай Татарстаннан, Казаннан. Ул әйтә, мин сезнең президентыгызны Рөстәм Миңнехановны бик хөрмәт итәм. Шулай дип сөйләде. Мин кайчандыр аңарда эшләдем. Аның матбугат үзәгенең җитәкчесе идем. Шуннан соң мин әйтәм, әйдә бер уртак проект эшлик. Менә шулай безнең теләгебез бар. Якуб Өмәроглу да әйткән иде, теләк шундый бар. Бөтен төрки журналларны Казанга чакырып. Ул әйтә, Эрдоган әйтә, ярар, мин бер 50%-ны каплыйм ди, акча бирәм, бөтенсен оештырыгыз, Миңнехановка сәлам. Шуннан соң Рөстәм Нургалиевичка без моны җиткердек. И бик зур форум үтте, менә моның фотосы сакланып тора. Әйе. Muhalliler bize toplandı. Әйе. Hangi yılda? 2000? 2014 ел, менә август аенда. 2014'te. Ha. Çok büyük bir 15 ел элек булган иде бу. Bizim Türkiye'den evet, tanıdıklarım var. Türk әдәбияты редакторы, әйме? Менә бу да төрек редакторы, әйме? Ali Hoca. Әйе. Алар дүртәү иде, дүрт кеше иде. Yakup Hoca, Ali Bey beraberler zaten Alasya Yazarlar Birliği'nde. Менә бу кеше дә сезнеке. Evet, Sizden, o da, değil mi? evet bizden. И тагын бер кеше булырга тиеш. Вот. Шулай менә шулай матур итеп үтте. Менә бу кеше түгел микән? Менә бу кеше. Ялгышмасам. Onu çıkaramadım. Хәзер исемнәрен хәтерләмим инде. Бөтенесен. Аннары без 2018 елда бардык Кастамону шәһәренә былтыр. Былтыр. Анда бик матур очрашу үтте. Аны Якуб бей оештырды. Türk merkezi. Әйе. Türk Dünyası Kültür Başkanı. Evet. Türk Dünyası Kültür Bu sene Oş'ta var mı bir programınız? Bu yıl? Kırgızistan'da. Юк, безгә чакырып килмәде, әлегә юк. Evet, yok. Җибәрсәләр барабыз, но Кыргызстанда хәзер анда бик куркыныч. Politik problemler var. Кыргызстанда бер төркем журналист бер 10 ел элек Иссык күлгә барды, милли шулай культура белән таныштылар. Андый безнең аралашу бар. Бүген әле мин как раз аларның җитәкчеләре белән, Казанда җитәкчеләре белән таныштым. Шундый кеше. Дүйшенбек Аскербаевич. Үзе сорады, килегез безгә, диде. Вот. Ә бер елны безнең редакторлар Казахстандагы Төркменстан дигән иске шәһәргә бардылар. Анда Якуб бей шулай ук очрашу оештырды. Мин анда бара алмадым. Вот сез ничек Казанга килдегез? Bir iş adamı heyetiyle beraber geldim. Müslüman iş adamı. Müslüman iş adamları heyetiyle beraber geldim. Beni de davet ettiler. TRT Avaz kanalı olarak biz Tataristan'la ilgili programlar yapmak istiyoruz. Invest Tataristan'ı ziyaret ettik, Tarım Bakanlığı'nı ziyaret ettik. Türkiye ile Tataristan arasındaki ticari ilişkiler çok üst düzeyde. Ama ama kültürel münasebetlerimizin de çok olması gerekiyor. O yüzden neler yapabiliriz diye burada bazı kurumlarla görüşmelerimiz oldu. Kültür münasebetlerde tam yuvarlak derece devlet nese işli olabız diyen slogan dedik. İnşallah hem buradaki ortamı gördük. Büyük bir Kazan çok önemli bir şehir. Gerçekten çok güzel bir şehir. Bir kültür merkezi aslında. Çok canlı bir kültür hayatı var. Kazan'ın Türk, Müslüman Türk tarihi açısından çok büyük bir önemi var. İlk Müslüman Türk devleti, Volga Bulgar devleti Kazan'da kuruldu. Biz Türkistan'daki Türk kültürüyle ilgili yaptığımız programlarda hep müşahede ediyoruz. Yani Kazan'ın Türk dünyasının dini hayatına, İslam kültürüne ve edebiyatına, sanatına çok etkileri olmuş. Kazan'da çok büyük alimler yetişmiş. TRT Avaz kanalı olarak biz yeniden bir yapılanma içerisindeyiz. 2 yıldır buna çalışıyoruz. TRT Avaz kanalının yamadan İnşallah burayla ilgili de programlar yapmak istiyoruz. Onları bir görmek istedim. Burada Onlar bizde de Tatarstan turunda tapşırılar, şağıralar değil mi? Yanlışmasam. Önceden Tatarstan hakkında tapşırılan programlar vardı. Evet. Şimdi biraz daha böyle ne yapabiliriz diye ben 2 yıl önce kanalın başına geldim. 1 yılı hazırlık çalışmasıyla geçti. Şimdi inşallah Kazan'la ilgili, Tataristan'la ilgili bir hazırlık yapacağız. Bu çerçevede sizlerin de fikirlerini önemsedik, neler yapabiliriz diye. Yakup Hoca'yla biz birlikte çalışıyoruz. Yakup Hoca bizim danışmanımız. Türk dünyasının, Türk kültürüne hakim Avrasya Yazarlar Birliği. Sizden çok şeyle bahsetti, çok övgüyle bahsetti. Soňky tapgyr ol meni güldürdi. Yakup bey ol yumarlı şunday kişi. Миңа әйтә, Сөмбел ханым ди, менә сезнең аркада без дустыбыз белән тәмәке тартудан тартуны ташладык. Мин әйтәм, ничек инде шулай? Ул әйтә, сез хәтерлисезме, менә бу 14 елны истә ала. Сез һаман безнең программа бара, программа бара, без соңга калабыз. Сез безне тоткарлыйсыз дип әйттегез, тәмәкегезне ташлагыз, тәмәкегезне ташлагыз. Шуннан соң мин кайттым да уйладым, мин дип үземнең гомеремне әрәм итәм. Мин кешенең вакытын урлыйм. Шуннан соң тәмәкемне ташладым. Мин сезгә шундый рәхмәтле ди. Минем хатыным сезгә шундый рәхмәтле ди. Шулай көлде. Anladın икән ул. Yakup Bey sizi resmi götürmüş. Hanımdan rahmetli teşekkür ediyor. Anladın mı? Şey, program yaparken de vaktimiz az, vaktimiz boş vaktimiz yok. Hadi hadi gidelim, hadi gidelim. Siz işte geciktiriyoruz, sizin hakkınız gecikiyor diyor. Ondan sonra kendi sağlığına Bu indi юмор. Ләкин ул әйтте, Татарстанда булган форум бик көчле булды. Без аны бик эчтәнлекле итеп эшләдек. Рөстәм Нургалиевич безнең президентыбыз белән очрашу булды. Аннары Дәүләт Советына бардык. Анда безнең Фәрит Хәйруллович Мөхәммәтшин очрашты. Аннары без милли бәйрәмнәрне күрсәттек. Чөнки 28 август көнендә башланып китте. Аннары без Муса Җәлилнең һәйкәленә бардык. Муса Җәлил инде безнең халык шагыйребез, безнең герой, милли герой. Аның Моабит дәфтәрен алып чыктылар, күрсәттеләр. Моабит дәфтәрен болай елына бер тапкыр аның туган көнендә генә алып чыгалар. Безнең өчен махсус алып чыктылар. Һәм кино күрсәттек, ха? Моабит дәфтәре. Менә Моабит дәфтәре ул төрки дөньяга кызык булыр, чөнки ул гарәп телендә язылган. Әйе, гарәп телендә. Әйе, гарәп гарәп телендә. Bunları yani neler yapabiliriz? Tataristan'da ne tür kültür programları, nelerle ilgili bunları inşallah şey yapalım, konuşalım, irtibata geçelim Yakup Hoca aracılığıyla. Siz tam olarak burada ne yapıyorsunuz? Dergilerin dışında bir portalınız var mı, web sayfanız? Әйе, хәзер күрсәтәм. Безнең берничә